إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклар белән, нигъмәтләр белән, ислам нигъмәте белән, Коръән нигъмәте белән, иман нигъмәте белән безне тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгаләгә чиксез мактауларыбыз һәм сәнәләребез булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм үзегез белгәнегезчә ахыр заман алдыннан нинди галәмәтләр булачагын күп әйтеп калдырган. Ахыр заман кайчан җитә дип сораган кешеләргә ул төрлечә җавап бирә. Бер кеше ахыр заман кайчан җитә дип сорагач, нәрсә әзерләдең анарга дигән. Икенче кеше сорау биргән вакытта яки вагаз сөйләгән вакытында бугисту әнә вассаату кахатейни дип әйтә, ике бармак күрсәтә. Мин, мин җибәрелдем пәйгамбәр булып, һәм ди ахыр заман менә шулай иде ди, якын. Ләкин бер заманны Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына вәгазь сөйләп торган вакытында сахабәләргә җыелганнар, җыелып утырганнар, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм вәгазь сөйли. Нәсыйхәтләрен биреп тора. Шул вакытта бер бәдәви гарәбе килә дә, Эй Аллаһ илчесе, ахырзаман кайчан җитә дип сорый. Бу сөйләнә торган вәгазьнең темасы булмый пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шуның өчен ул анарга җавап бирми сөйләгән вакытында. Сахабәләр әйтәләр, уйлыйлар, ишетмәде дип. Кайберәүләр әйтәләр, ишетте, ләкин сораганын яратмады ди. Ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ни өчен җавап бирми шушы вакытта? Чөнки дәрес бара, чөнки вагаз сөйли. Вагаз сөйләгән вакытта темасына туры килми торган сораулар бирү киңәш ителми. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең әдәбе белән, әхлагы белән сорауга җавап бирүне вәгазьнең артына калдыра. Вәгазьнең азаккысында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сөйләп бетерә дә, Әйнә сәилу анис сәа ди. Кайда ахыр заман кайчан җитә дип сораган кеше ди. Шул вакытта теге кеше килә, пәйда була, ул мин ди. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән. Аның соравына җавап. Идә дойяатил аманату фантазир сәа. Әгәр аманат югалса ди, аманат югалса, урысча доверие, ышаныч, бар ышану, бар ышаныч. Әгәр ышаныч кешегә ышаныч югалса, гомумән аманат дигән әйбер югалса, көтеп тор ахыр заманны дигән. Шул вакытта сәхабәләр сораганнар, ә ул аманат, ул аманат ничек югаласың дип сорагач, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлатып, тәфсир кылып әйтә: "Иза вуссидал амру иля гайри әһлихи фантазир ас-са'a." Әгәр дә лаеклы булмаган, гыйлемле булмаган, мәгълүматы булмаган, гыйлемсез кешегә ул булдыра алмый торган, ул белми торган эшне тапшырсалар бер кешегә ди, ул вакытта ди, аманәт югалыр ди, шул вакытта көтеп тор ди ахирәтнең кыямәт көненең җиткәнен. Гыйлеме булмаган кешегә, лаеклы булмаган, эшли белмәгән кешегә, мәсәлән, инженер булган кешегә ул үзе практиковать итмәгән, үзе белмәгән эшне тапшырган шикелле. Механик кешегә Үзе белмәгән, үзе эшли алмаган эшен тапшырган шикелле. Үзенең җәмәгать, һәрбер кешенең үзенең вазыйфасы бар. Шушы вазыйфасына туры килмәгән кешеләр, ди, сөйли башласалар, ди, ул вакытта, ди, амәнәт беткән булыр, ди, һәм югалган булыр, ди, һәм бу ахыр заманның галәмәте, ди, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Икенче хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Сәяти галән-наси заманун. Шундый вакытлар килеп җитәр минем өммәтемә ди. Сәяти галән-наси сәнәватун хаддаат. Алдый торган шундый алдана торган еллар килеп җитәр ди. Ул елларда нәрсә эшләрләр? Ул елларда, шушы вакытларда нәрсә эшләрләр ди? Юкәззәбу фиһа садык. Дөресен сөйләүче кеше кешене ялганчы дип әйтерләр. Дөресен сөйләгәнгә күрә ялганчы дип әйтерләр. Ва юсаддаку әл-казиб. Ялганчы кешегә дөрес сөйлисең дип әйтерләр. Дөрес сөйли торган кешегә ялганчы дип әйтерләр. Ягъни үзләренең интересларына, үзләренең хыялларына, үзләренең теләкләренә каршы килгәнгә күрә, үзләренә борып, үз якларына борып, ялганчыны дөрес сөйләүчегә, дөрес сөйләүчене ялганга чыгарырлар. Ягъни куштанлык булыр. Ягъни аның турында хәтта әйтәләр, яһүд, яһүд килгән, урыс килгән, татар килгән эшкә керергә дип. Эшкә керергә килгәннәр. Урыстан сорыйлар баштан, сине эшкә алганчы сораулар бирәбез, икегә икене кушкач ничә була? Дүрт була. Юк, син бармыйсың, кит. Татар да шушылай җавап биргән. Икегә икене кушкач дүрт була бит инде, башкача булмый. Ләкин яһүд, яһүд, яһүдкә сорау биргәч, Икегә икене кушкач ничек була, ничә була? Сезгә ничә кирәк соң дип сораган. Сезгә ничә кирәк? Сезгә ничә кирәк булса, җавап шундый. Ә бу безнең кеше, бу яхшы кеше, моны алалар эшкә. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, ул заманда, ул вакытларда ди, юхаввану фихәл әмин. Бу куркынычрак, бусы тагы куркынычрак. Ышанычлы кешегә хыянәтче дип әйтерләр ди. Амәнәтле кешегә, ышанычлы кешегә хыянәтче дип әйтерләр. Вә юътәмәну фиһәл хаин. Хыянәтче кешене ышанычлы дип әйтерләр. Хыянәтче сүзендә тормый торган кешегә, кешене ышанычлы дип әйтерләр. Зур урыннарга куярлар. Дәрәҗәле, дәрәҗәле итеп күрсәтерләр. Һәм инде тегесе дә үзен бик зур кеше дип саный башлар. Шуңа да мактагач. Менә бөтенесе мактыйлар, чөнки акчасы күп, чөнки влияниесе, тәэсире зур. Тәэсире булгач, акчасы булгач, зур урында булгач, аның хәтта сөйләгән, юк бар сөйләгән сүзләрен дә дөрес иттереп кабул итә башлыйлар икән. Һәм шушы хәдиснең ахырында шушы хәдиснең ахырында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ва янтыку фиһа руайбида" ди. Һәм шул вакытны ди, шул алдана торган вакытларда ди, шушы сынала торган елларда ди, Сөйли башларлар, ди, Рувайбида дигән кешеләр, ди. Сөйли башларлар Рувайбида дигән кешеләр. Сәхабәләр өчен, җәмәгать, хәтта сәхабәләр өчен дә бу сүз яңалык була, яңа сүз. Шуңа күрә сәхабәләр сораганнар, Вәмә Рувайбида, я Расулаллаһ? Эй Аллаһының илчесе, Нәрсә соң ул Рувайбида? Кем ул Рувайбида? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әл-фуайсик. Юкка чыккан кадерсез бер кешенең ди, бөтен кеше исеменнән сөйләве ди. Әлегә хәтле бернинди кадере булмаган, гыйлеме булмаган, мәгълүматы булмаган, беркем дә булмаган кеше бер заманны нинди булса бер китап укып кына яки бер бер-ике китап укып яки бер урынга аны куйганнан соң үзен әллә кем итеп хис итә башлый да һәм сөйли башлый икән Галимнәр генә сөйләргә тиешле әйберләрне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бу руайбида. Ягъни юкка чыккан кеше. Кадерсез кеше ди. Бу җәмәгать ахыр заманның галәмәте. Бу хәдис шулай ук икенче чыганакларда да бар. Бу хәдис башлана икенче чыганакларда ничек? Дәҗҗал чыгар алдыннан шушындый хәлләр булыр. Дәҗҗалга, Дәҗҗал бит инде ул алдакчы, ялганчы, шарлатан һәм кешеләрне алдый торган зат, кеше. Ул зат чыккынчыга хәтле шушындый хәлләр булыр, ди. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм бу хәдисләрне үзенең өммәтен Кисәтү өчен әйтеп калдырган. Амәнәт, ди. Ышаныч юкка чыгар, ди. Ышаныч юкка чыгар. Хыянәт булыр. Ялганчылар зур дәрәҗәдә булырлар. Хыянәтчеләр зур дәрәҗәдә булырлар. Ә ышанычлы кешеләр, амәнәтле кешеләр, ди, аларны түбәнгә төшерерләр. Шундый заман җитәр, ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Хәтта ничек ул ул амәнәт күтәрелер? Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Янаму рраҗулу нәүмәтә" ди. Йокыга китәр ди адәм баласы. Йоклар. Менә гадәти йокы белән йоклар. Йокыдан торган вакытта ди, аның амәнәте ди, ул калебтә амәнәт. Амәнәт ул иман дигән сүздән ясалган. Иман белән амәнәт икесе бергә йөри. Иман ышану, әл-әмәнә, әмәнә, ышаныч. Доверие. Амәнәтне калебеннән алыр ди, йоклаган вакытта. Йоклаган вакытта кешенең калебеннән амәнәтне алыр. Ни сәбәпле, җәмәгать? Ни сәбәп? Аңлыйбызмы шуның сәбәбен? Чөнки амәнәт өчен аның калебендә урын калмаган була. Ни өчен ахырзаман алдыннан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Абдулла ибн Мәсгуд әйтә, "Икраул Куръана кабла ан юрфа". Бу пәйгамбәребездән күчереп сөйли Абдулла ибн Мәсгуд. Коръәнне укыгыз ди. Аңлагыз ди, гамәл кылыгыз ди шуның белән ди. Кайчанга хәтле? Кабла ан юрфа. Коръән күтәрелгенчегә хәтле. Әнә безнең мусхаф мәчетләр мәчетебездә тора. Бөтен почмакта мусхаф, ягъни Коръәннең җыентыгы. Кабла ән юрфа, күтәрелгенчегә хәтле ди, укыгыз ди. Гамәл кылыгыз ди. Чөнки ул да нәрсә ул амәнәт. Шушы амәнәткә хыянәт итә башлагач, ягъни ул уку әле амәнәткә хыянәт итмәү түгел. Бүгенгесе көндә аны сәхнәдә дә укыйлар. Коръән уку ярышлары да үткәрәләр. Кем күбрәк ятлаган, шушының буенча да бәйгеләр бар. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгалә аларга карамый, гамәл кылуга карый. Аллаһ Тәгалә күтәрә икән шушы Коръәнне өскә. Ни өчен? Коръән белән гамәл кылмый башлагач. Коръән белән яшәмәгәч, яшәми башлагач. Шуннан соң әйтә Абдулла ибн Мәсгуд, теләсәгез укыгыз ди. Валау ши'на ланазһабанна билләзи аухайна иләйкә. Әгәр без теләсәк, Аллаһ Тәгаләнең аяте Коръәндә, әгәр без теләсәк, без сиңа вахи кылган, без сиңа төшергән Коръәнне синең калебеңнән алыр идек, ди Аллаһ Тәгалә. Без теләсәк алыр идек, ди. Һәм ахыр заман алдыннан кешенең калебендәге дә хәтта ятлаган аятләре дә онытылыр. Белмәс бер нәрсә. Амәнәт белән бергә. Амәнәт юкка чыккач. Коръән амәнәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хадисләре, сөннәте ул амәнәт. Безнең өстебездә Аллаһ Тәгаләнең иман белән бергә калебебезгә салган. Әгәр дә шушынарга хыянәт башланса, Аллаһ Тәгалә аны ала. Сәбәбе, әлбәттә, Гаебе Аллаһ Тәгаләдә түгел, Аллаһ Тәгалә ник ала аны түгел. Гаебе кадерен белмәгәнгә күрә. Шуннан соң аны Аллаһ Тәгалә ала да күккә күтәрә дә Коръәнне һәм Коръәннең битләре чиста кала. Калебләрдәге Коръәннәр бөтенесе онытыла. Флешкалардагы, бөтен дисклардагы бөтенесе дә югалачак, җәмәгать. Коръәннең китабы калачак, кәгазьләре, номерлары, андагы аңлатмалар, ләкин Аллаһ Тәгаләнең сүзләре, аятләре юк, юкка чыгачак, күккә күтәреләчәк. Чөнки бу амәнәт. Амәнәт белән гамәл кылмаганга күрә. Шуның өчен җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең сөекле пәйгамбәре Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм аркылы безгә аңлатып калдырды ахыр заман алдыннан нинди хәлләр булганлыгын. Һәм без белергә тиешлебез, ни өчен ахыр заман җиткәнлеген дә. Иман әһеле шуның белән гамәл кылмый башлагач, кадере югалгач, Коръән белән һәм пәйгамбәребезнең сөннәте белән ишетеп тә шуның белән гамәл кылмау башлангач, Аллаһ Тәгалә җиткерә ахырзаманны, звонок. Последний звонок. Исрафил алейхиссәламгә әйтә Аллаһ Раббыбыз. Унфух, өр. Вакыт җитте. Менә сәа дип атала бу. Ахыр заман җитте. Ни өчен? Чөнки бетте, аманәт югалды. Аллаһ субханаху ва тааля шушы Фетнәләр заманында, шушы амәнәтләр югалган заманда, ялганчылар дөрес сөйләүче дип игълан ителгәндә, дөрес сөйләүчеләр ялганчы дип игълан ителгәндә, хыянәтчеләр ышанычлы, ышанычлылар хыянәтче дип игълан ителгән вакытта һәм бөтен кеше хакында бөтен кешегә телевизор аркылы, радио аркылы гыйлемсез, мәгълүматсыз кешеләрнең сөйли башлаулары бу җәмәгать ахыр заманның галәмәте. Хәтта бүгенгесе көндә телевизордан гарәп каналларында җәмәгать, гарәп каналларында Аракы эчү харам түгел дип сөйли торган кешеләр бар. Харам түгел. Ничек иттереп әйтә ул аны? Ул харам түгел ди. Ул күп эчеп исерсәң генә харам була ди. Һәм моны җәмәгать бөтен, ул бит җәмәгать спутник каналыннан, ул бөтен дөньяга сөйли ул әйберне. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм менә шушындый кешеләр хакында әйтеп калдырган. Ап-ачык аят белән бит инде Коръәндә харам кылынган. Хәдисләр бик күп хәдисләр Коръән аяте, Маида сүрәсенең 90 аяты белән харам кылынган. Ләкин җәмәгать шушындый кешеләр бар. Хәтта Ахырзаман алдыннан Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, зинаны хәләл кылырлар, зинаны. Ефәкне хәләл кылырлар, ефәк ирләр өчен. Исерткечне ди, һәм музыканың уен коралларын хәләл дип әйтерләр ди Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи Менә шушындый кешеләр килеп чыкканнан соң амәнәт югала һәм шуннан соң инде ахыр заманга күп калмаган була. Аллаһ Раббыбыз сакласа иде һәр барчаларыбызны да шушы фетнәләрдән. Һәр барчаларыбызга да амәнәтләребезгә хыянәт итмәгән хәлләребездә Коръәнгә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә лаеклы булып, шуңа хыянәт итмәгән хәлебездә, тугрылыклы хәлебездә яшәп, ахыр сулышларыбызга хәтле шушы тугрылыкта калуларыбызны Раббыбыз Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп кылса иде. Вәлхәмдүлилләһи Раббил аләмин. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируһу иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.